Тапшыруның алдагы кытлау хаты Николаевка районы Әхмәтле авылына аша. Бүген үзенең 65 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Муртазина Гөлфия Әхмәтшеевна каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны Павловка бистәсеннән Байгузиннар гаиләсе, кызлары Гөлнара, кияүләре Илнур, Рафиковлар гаиләсе, Кадрия һәм кияүләре Рөстәм, аныклары Илгиз, Алина, Алсу, Артур, Илсаф, Али һәм Динә кытлыйлар. Иске Кулатка, Урта Терешка бистәсеннән кыда-кыдагыйлары да бар теләкләргә бик теләп кушылалар. Безнең газиз кешебез 65 ел элек дөньяга аваз сала. Күркле балачак елларын бик тиз яшүсмер вакыты, аннары яшьлек алмаштыра. Пешеп җиткән алмадай чорда әниебез, әтиебез Муртазин Кәримгә кияүгә чыга. Матур гаилә барлыкка китерәләр. Җылы ояда аларның без 3 кызларын, Кадрия, Гөлнара һәм Клараны үстерәләр. Кызганычка каршы гомер агышы безнең төпчек сеңлебезне бу дөньядан алып китте. Ул безнең өчен олы бер кайгы булды. Баласын югалткан анага билгеле бу дөньяда аеруча кыен. Ләкин аның йөрәгендә булган утны басар өчен без, бала оныклары, ешрак кайтырга тырышабыз. Кадерлебез, ихластан сине шундый матур юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, бары бәхеткә төренгән гомер телибез. Иманлы картлык кичереп, безнең белән бергәләп 100гә кадәр яшә әле. Әткәебез сиңа нык терәк булсын. Пар канатларыгызны сындырмыйча, безнең бар казанышларыбызга да куанып кына яшәгез. Ә без исә йөзегезгә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Әниебезнең 65-е килеп, әкрен генә ишек шакыды. Шушы узган еллар арасында тормыш аны байтак сынады. Бик акыллы, матур гомер кичеп, 3 баласын туды дөньяга. Раббым, ни бар изгелеге өчен саулык, бәхет бирче анарга. Ул хөрмәткә лаек булган ана, яратуга лаек әби дә. Син исән сау булсаң әнкәебез, бәхетле итәрсең безне дә. Котлы булсын матур юбилеең, тәбрикләргә сине җыелдык. Әкрен генә иңнәреңнән кычып, янәшәңә килеп утырдык. Ал син бездән шушы тәбрик сүзен. Үпкәләткән булсак, гафу ит. Бала оныкларың янәшендә 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Гөлфия Әхмәтшеевна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Masam da